Быйыл да Мөслим Сабантуй мәйданы бик күп кунакларны һәм бары шушы бәйрәмдә генә үткәрелүче уеннарны яратучыларны үзенә җыйды. Һәр елдагы бәйрәмгә кайткан мөхтәрәм кунаклар да мәйдан түрендә урын алды. Сабантуй мәйданына керүче капка төбендә кунакларны гармунчылар ансамбле каршы алды. Аннан соң кунаклар Вакыт елгасы күргәзмә мәйданына килделәр. Бар тарафта бара Сабантуйлары, бәйрәм итә мөслимдиләр, гөрли ак буйлары. Сабантуй кунаклары мәйдан түренә узып урын алгач, бәйрәмнең тантаналы эше башланып китте. 500 баланы һәм өлкәннәрне берләштергән Сабантуй бизәкләре дип аталган театральләштерелгән тамашада гаиләне олылау, әти-әнигә хөрмәт, җир-анага мәдхия, туган илгә хөрмәт мәгънәсе салынган иде. Yer yüzündə ömür itkən hər kişi özünə kirekli əybirlərini tabiattan ala qısıb. Sağınıp qayıtdım, aşkınıp qayıtdım, Müslim'le. Köngüllerimde tulup turalı. Şunday rahat, elinin bir rahatlık hissi keçirəm, rahatlık hissi. Şu Sabantuylarga yılda koytarga tırışam men. Es gitmeli. Mınday Sabantuy boşqa jerde yok. Men şulay dep aytam, çünkü eng motor ık boyunda urnaşkan, şunday motor yeşillik, şunday motor dep yasalgan aytam bit. Bik motor kunaklar köpmü. Şunday mene özüne göre kimsiz müslimliler, müslim degen söz endi o brendga aylangan. Şuңа beyram bilen barыгызны да bik ушый. Бәйрәм чарасы котлау һәм тәбрикләү сүзләреннән башланды. Беренче тәбрикләү сүзләрен район башлыгы Альберт Хуҗин җиткерде. Барыгызга да, килгән барлык кунакларга да бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Авыл җирлегендә, җирдә эшләгән барлык механизаторларга, анда экономистларга, сөтчелек терлekçilik тарафында эшләгән барлык кешеләргә дә бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Шул авыр хезмәтегез өчен. Исән сау булыгыз. Гаиләләр быел гаилә еле, гаиләләребез тату булсын, матур булсын, сау сәламәт булыйк. Бәйрәм белән барыгызны да. Якташыбыз Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айдар Салим Гараев якташларны бәйрәм белән тәбрикләп, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның котлау сүзләрен җиткерде. Быелга бәйрәм барлык татарстанлыларның тормышында көтеп алган матур вакыйга әйләнер. Һәр көнгә туган мәдәниятебез, гырыф-гадәтләребез һәм йолаларыбыз белән танышу мөмкинлеге үзара аралашудан туган шатлык хисләре бүләк итәр. Сабантуй онытылмас тәэсирләр калдырсын, хезмәттә һәм иҗатта яңа казанышларга рухландырсын. Ихластан һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, бәхет, тынычлык һәм иминлек телим. Сабантуй мәйданы бүләкләргә бай була. Быелда тырыш хезмәт өчен хөкүмәт бүләкләрен алучы райондашларыбыз сәхнә түренә күтәрелделәр. Язгы кырышлары буенча Кыр батыры 2024 исеменә Намус агрофирмасыннан Мөнәвир Кәримов лаек булды. Аның иңенә тәкә салынды. Укучылар арасында билгеләнүче мөслим егете һәм мөслим кызы ел укучысы титулына ия булучыларның да исемнәре билгеле булды бәйрәмдә. Ел укучысы исеменә Мөслим лицейның 10нчы сыйныф укучысы Мәдинә Мирзаханова лаек булды. Хезмәт батырларының белән шулай итеп зурлау иде ул. Бөтен халыкка тәрбия. Бер яктан, икенче яктан хезмәт кешесенә ихтирам. Инде балаларны кеше яшьтән менә шу уку хезмәтенә, белем хезмәтенә, спортка, тәрбиягә, төрле чараларда актив катнашырга өйрәтү, аннары инде аларны матур итеп котлау белән шулай тәбрикләү, аларның күңелендә бит ул иң зур мәртәбә булып күңелендә кала. Сабантуй бәйрәмнең күңелле мизгелләре төрле ярышлар башлангач күренә. Мәйданның төрле якларында башланып киткән уеннарга көчле ир-егетләр дә, җитез хатын-кызлар да берсен-берсе уздырып йөгереп чыгалар. Ә мәйданда берсеннән-берсе күңелле уеннар дәвам итә. Һәр елда катнашабыз, кызык, чөнки уеннар булганда гел рәхәт. Сабантуйларда шуның өчен чыгасыз бит уеннарга катнашыр өчен. Сабантуйларда шапыр тырыша. Буга кадәр мен уеннарда ятам, рәсемнәрдә Сабантуй бәйрәмене 2нче ел рәттән Болгар радиосының иртәнге шәй тапшыруын алып баручылары Эльвира Вилдан, Рөстәм Гайзуллин һәм Илнар Юсупов алып барды. Уеннарның кызыклы баруына алар да үзләреннән зур өлеш керттеләр. Мөслим халкын кичкенәдән үк бабамнан күреп, кунакчыл, тырыш, һәр вакыт шат күңелле, ярдәмчел итеп беләм. Һәм
ikinci yıl rəttən indi Müslim'de bik şatlanıp kilem demeyim koytam. Onların keng көңіллілігі, yılmayıp duruları, irkin itip, rahat itip, üz kişi itip, qorşı olulары. Mine көңілге jonga sarımay bulup. Milli kreş hem ot çabışları Sabantu beyramının en dulqınlandırğıç hem küplerini özüne jelib etüşü beygilari. Beyramның azağına kadar devam etüşü elegi beygine tomaşa qılışı da, qatnaşışı kreş yigitler de yıl sayın orta bara. Kreş barışın iratlarına tügül, kreşlerinin halal jifitleri, eniler hem ebiler de küzete. Ot çabışlarında da her vakit tomaşaşılar köp bula. Әдәлләр уены килеп тыйылайында миңа шуңа ел сайын кызыксынып карыйм. Һәм бездә ул шактый хәл ителә дип уйлыйм. Күбесе үзебезнекеләр булганга сөенеп карыйм. Үзебезнең укытучылар чыгарган укытучылар, үзебезнең як өчен читтә яшәсәләр дә кайтып барыбер безнең данны якларга күтәргә тырышалар. Kreş beygisi iki türde, balalar hem ülkenler arasında uzda. Barlığı 5 listeden artık kreşçi katnaştı. Bir tuğan İlnar, Aynur hem İldar Sayit Galiyevlar ülkenler meydanında kreşse, onların ulları indi balalar kreşin dejini uyavlay. Sabantu beyramının kreş boyunca salit batırı deyip İldar Sayit Galiyev bilgilendi. Bütün kreşlerde evet kreşe, bütün zanimaskenler. Türlü vestan. 65 kağıdında da istimalar var. 100 kağıdlarla bir tire kreşe durağım. Bütün kreşlerden kreştik. Birimiz ezgine şerek oldu. Şuaydı bir jengip çıktık. Dal sala indi kreşine. Zanimaskerge indi. Rahmet. Atarlarga. 2024 yılının Sabantuyu tamamlandı. Әмма көңілләрдә bu көнне булган җиңүләр, очрашулар, бәхетле һәм шатлыклы мизгелләр һәр кемнең күңел түрендә озак сакланачагына һич шик юк. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.